көтмәгәндә, yine шушы спектакльнең премьерасына чакырдылар. Мин үзем өчен бер яңа бер шагыйрь ачтым. Үземнең бер дигән әйбәт шагыйрь икәнемне аңладым. Һәм әлеге спектакльне караган сайын мин чынлап та әйбәт шагыйрь икән дип утырам. Мин инде әйткәнемчә Туймазыда бер тапкыр карадым. Казанга алар килделәр. Тинчурин театрында карадым. Яркәйдә үземнең туган җиремдә якташларым белән бергә утырып, җырлашып, елашып карадым. Менә бүген тагын шигырьләрем тамчыда искермәгән. Актерларыбыз тагын да шомарганнар. Үзгәрешләрен сизеп утырам. Кайбер әйберләрне барысы да тәртиптә. Дөресен әйткәндә, Туймазыда утырганда, бу инде шигъри спектакль, бу гадәти спектакль түгел. Озакка бармас дип уйладым. Бер-ике уйнарлар да, артистларның күңелләре булыр да, шуның белән токтарлар дип уйлаган идем. Менә берничә ел инде спектакльне уйныйлар. Димәк, минем иҗатым дәвам итә. Димәк, тамашачыларга ошый бүген мин аеруча булганларым утырам, чөнки минем янәшәмдә үземнең кадерле хатыным Клара Амир кызы утыра. Минем бер туган сеңлем Люция утыра, монда бер туган энекәшем, төпсегән энекәшем Ким утыра. Һәм тагын бер бик важный кеше утыра монда. Ул безнең халык артистыбыз, шагыйрь Хәлим Җәләев. Шагыйрьләрне, шигъриятны искиткеч нечкә тоймалаучы, аңлаучы, шагыйрьләрне хөрмәт итүче бер искиткеч шагыйрь җанлы кеше ул Хәлим абзый. Мин шуңа бик дулкынланып утырдым. Нәрсә әйтер микән? Аңа яралы бик авыр. Берсен әйткәндә, мөгаен ул төрле уйлар кисереп утыргандыр. Менә мин инде үз иҗатыма бәя бирә алмам. Хәлим абзый, Хәлим дус, син бу каеннарны бик яхшы беләсең. Син безнең авылда, бездә кунакта булганың бар. Бу каеннар чынлап та мин шушы каеннар арасында үстем. Bir-ике генә сүз әйтәләр, ләкин мактап әйтәләр.